Zafarov, Javdet Feyzi, Alexander Klichurov, Rüstem Yelkin, Sara Sadıkova, Almaz Munasipov, Fasil Ahmedov eserleri jetkirde zor hizmet ko'rsatgan jurshisiz. Do'stlar, kompozitorlar bilan rədddən Əlfiyə batırmışında zor rol oynagan tağım bir şəxsini atamışa hiç yonamas. O da bulsa şairə Gülşad Zeynəşova. Gülşad apa bilan onlar nişə distajir icad edeler. Onların her birisi halk көңелендә orun aldı. Ул җырларны менә әлеге ике шәхеснең иҗади берлеге нәтиҗәсендә халык мәхәббәтен яулады да. Çünkü jırның yazмышын башкаручы шәхес хәл итә. Jırның гомере тулысынча җырчының башкару сәләтеннән тора. Әлфия апаны котларга килгән тагын бер шәхес җырчыны сәхнәгә чакырасы килә. Рөстәр каршы алыгыз, Флүрә Сөләйманова. Баянда Әлфия апамыздан тартылган музыкант Иран Хәдиев. Әлфия жырлamagan жырны мен sizге тәкъдим итим әле. Бала шакка ешрап кайтыгыз дип аталар бу жыр.
җитез кеше булгач, аны яшьрәккә саныйлар инде гомер буе. Һәм минем җырчы булып китүемә дә Әлфиянең бик зур өлеше керде. 71-нче елда аттестация вакытында нәкъ шушы клубта ул вакытта улары Кировда бар иде. Әлфия мине үзенең концертында җырлатты, комиссия алдында. Менә бик зур рәхмәт сиңа, Әлфия. Мәңгелек яшә, җырла. Исәнлек, саулык сиңа, балаларның рәхәтен күр. Сау бул. Leyla Süleymanova. Çok güzel. Biraz da diyor.